Ondan менә булай итеп килеп җиттек. Хатын-кыз проблемалары дип әйттек. Менә 3 нине яшен эшә куйган идем. Менә монда минем ир кешеләр проблемасы буенча үсемлекләр инде. Менә хәзер иртә язда үсеп чыгачак безнең болыннарда ташландык басуларда менә шушындый янып торган сары чәчәкле сурепка дигән үсемлек инде. Бу ирләр үләне дип атала халыкта, икенче үләнчеләрдә инде мужская трава дип әйтәләр инде русча. Простатит, аденома, импотенция, менә шул бөтен ирләр проблемасыннан кулланыла торган үсемлек бу. Менә шулай итеп иң көчле чәчәк аткан вакытында җыела. Моның тамыры да җыела, но тамыры көз көне җыела инде моның. Өстәге өлеше саргайып беткәннән соң кара көздә җыелачак бу. Хәзер моның яшәсендә менә үсә, монда минем ята лимонник китайский. Бу шундый лиана үсемлек. Мин моны үземнең бакчада үстерәм. Бу үсер өчен кирәк моңа нидер баскыч майында үрелеп үсерлек моңа тотынып үсәргә опора кирәк. Бу адаптогеннарга керә инде бу жинчен, золотой корень, левзея сафлоровидная, лимонник китайский, заманиха менә шул. Алар бик каты күп. Бу кешегә хәл кертә, энергия бирә, иммунитетны яхшырта, адаптогеннар дип аталалар инде. Менә шул безнең яктагы ирләр проблемасыннан иң көчле, иң популяр үсемлекләрнең берсе бу гади урман чикләвеге. Бу шул урман чикләвегенең яфрагы инде менә. Менә булай итеп сабаклары белән әзгенә җисакта була инде аны. Кайрысы да шундый ук үзлеккә ия менән. Яфрагы, ничкә сабаклары, кайрысы, барысы да простатит, аденома шул ук проблемалардан. Бу хатын-кызларга да менә җинси органнарда ялкынсыны булган сурәттә анда да кулланыла. Менә монысы радиолорозовая золотой корень инде. Шул ук лимонник китайский шикелле бу адаптогеннар инде бу. Бакчада бик рәхәт кенә үстереп була бу. Бер нинди мәшәкатьсез үсә торган үсемлек. Шул ук ирләр проблемасыннан кулланыла. Менә шушы бездә дивесил инде бу андыз дип әйтәбез инде моның татарчасы. Дивесил тамыры. Бу кулланыла шул ук бик каты ялкынсынулардан. Мин иң киң кулланган нәрсә инде бу ютәлдән бронхит, астмага хәтле иң яхшы чараларның берсе булып санала бу. Хәтта менә остеомиелит, воспаление надкошницы дип әйтәбез инде. Сөяге череп, тәнен тишеп, тире аркылы үлек белән бергә агып утырган шундый бик каты авыр шир. Менә шул остеомиелитны тазарткан очраклар да булды шушының белән. Дивесилны кулланып. Инде тамырларга кирип киткәнбез икән, тагын бер шундый бер популяр тамыр инде менә бу. Горец змеиный, раковый ишейки дип әйтәләр моны. Бу күбрәк урманда үсә. Но мин урманнан тамырны алып кайтып үземдә үстерәм, һәм кул астында булсын өчен инде. Югыш дымлы җирләрне ярата, бакчада үстергәндә һәм еш кына су сыеп торасы бар. Менә раковый ишейки, горец змеиный, еланга охшаган. Шуңа күрә бу бик каты күп монда дүпләү матдәләре инде монда. Имән кайрысыннан да күбрәк монда дүпләү. Бу эш бузылганда кулланыла инде. Яралар, үлекләгән яралардан моның төзәтмәсе белән юыла. Хатын-кыз авыруларыннан, геморройдан менә минем үземнең бер составым бар шундый. Шундый җыелма 12 үсемлек керә инде. Моны мин кушам шунда. Тагын бер үсемлек менә шул үзебездә үстереп була торган үсемлекләрнең берсе менә бу бряние черная дип атала инде. Бу да кылмак шикелле лиана, бу травянистый, куак түгел бу. Ширәм сыман үзе озын булып үрелеп үсә, янәшә дә куакларга, кыймаларга ябышып үсә, менә шушындый җиләк бирә бу. Бу шулай ук геморройдан да кулланыла, нерв авыртуларыннан шул тынычландыра торган, кан басымын төшерә торган үсемлекләрнең берсе бу. Моның шул кире ягы бар инде, бу бик каты әнә шул самосев белән кошлар ашый, менә шуның ичендә орлык самосев белән бик күп тарала. Моның зур гына бүлбәү була, менә чөгендер зурлыгындагы җирдә тамыры була моның. Ул тамыры да бик каты әйбәт кулланыла инде. Менә грибоклар булганда, аякларда, бармак араларында шул тамырыннан кашица ясап, ит тартучылыкны чыгарып, шуны бәйләп, кайда тән бозылулар инде анда. Менә шуннан бик яхшы гына кулланыла.
Дары үле мин бакча ой календарларны белән бер вакытта да башка торганым юк. Кулланганым юк. Дары үләннәрдән бик каты тутасы бар. Менә ай тулы ай вакытта җыела тамырлар. Ай кичерәйеп беткән вакытта җыела өскә өлеше. Шулай булмаска, океаннардагы суны күчерә ай. Прилив, отлив. Тегендә аскы өлешеннән, җирдәге тамырдагы өлешеннән нине сыйыклыкны өскә күтәрә. Тегендә сыйыклык, мешкелетчный сыйыклык бу инде. Күзәнәк арасындагы сыйыклык 30%-ка хәтле әз була. Тамырда ул вакытта. Бу инде 30%-ка хәтле тамырның күче күбрәк дигән сүз. Менә. Ай кичерәйеп беткән вакытта җыела икән инде. Бу вакытта инде 30%-ка хәтле эшли. Бу фәнни тикшерүләр белән бу исбатланган нәрсә инде. Ни өскә өлеше үсемнең өскә өлеше тагын шулай инде. Бу ай кичерәйгән, йогынтысы әзәйгән, күзәнәк ара сыйыклык төшеп киткән тамырга. Менә монда ни? Аны киптерү белән, менә булай киптерү белән аны бетереп булмый. Ул һаман шунда торачак ул. Артык сыйыклык була икән. Менә ул коллоидный жидкость. Менә бу моның исемнәре бик күп инде. Ботаник исемнәрен генә санап әйтсәк тә, моның унаби, зизифус, ююба, китайский финик дип әйтәләр моны, жажаба, масло жажаба дип рекламаларда менә косметика чараларын рекламаларында ишетәбез инде һаман да. Аннан соң моны үзбәкләр әйтәләр җиддә дип, таҗиклар шилонок дип, бу алар ягында үсә. Бу шулардан кайткан үсемлек инде. Бу иң көчле чараларның берсе дип саныйм, моны кан басымын төшерә торган үсемлек бу. Менә монысы аны ул төрлеләре була аның. Менә бу унаби гибридный дип атала инде бу. Моның әле була туп түгәрәк, анысы аның унаби обыкновенный. Булар кулланыла күбрәк әнә шул поливитаминный инде, балалар өчен инде, балаларны тазалык өчен әйбәт. Менә шушындый, менә бу озынча булганы. Монысы иң көчле кан басымын төшерүче үсемлек. Моны кулланырга кирәк инде яшел чәй белән бергә. 200 грамм стандарт чынаякка 4-5 шушындый җимеш салына. Аннан соң бер кашык чәй салына, кыры чәй, яшел чәй. Кайнат су агызылып төнәтелә дә, менә шул ичелә инде. Бу ул бит кан басымы шундый нәрсә, менә кеше таблетканы кабада төшә. Аннан соң ул басым яңадан күтәрелә. Бу тазарта гипертонияны битерә торган чараларның алар бик сирәк, алар юк дип әйтерлек инде. Менә шуларның берсе инде бу. Тагын кабатлап әйтәм, бу яшел чәй белән бергә кулланылганда гына инде. Иң яхшы моның белән бергә кулланырга 95-нче номерлы яшел чәй. Бу совет стандарты буенча шулай дип чыгадыр ел. Аннан соң менә шул 90-нче, 2000-нче елларда юлга чыкты. Хәзер кибетләрдә табып була аны 95-нче. Ул булмаган сурәттә Кытайныкы, Кытай яшел чәй эксклюзив дигән марка. Алар икәү. Йөрәккә тәэсир итә торган менә шунда мин якынрак куйдым. Менә бу буквица белән бергә, менә бу безнең боярышник инде. Дүләнә татарчасы. Дүләнә бу шундый агач формасында да үсә, төрле формалары буланың. Кызыл боярышник, кызыл дүләнә инде. Русчасы боярышник кровавый красный дип атала. Бүтән төрләре арасында иң көчле давала үзлегенә ия менә шушысы инде. Мин монда гүләпне, гүл җимешне алып килеп тормадым инде, аны барыбыз да белә. Шулай ук алар менә шушы йөрәккә бик яхшы дава инде. Ут куа торган үзлеге дә бар. Шунысын да әйтеп китим менә. Репешок турында әйттем мин ут куу дип инде. Сулы, аннан гүләп, барлык ут куучы үсемлекләрдә алар күпмедер дәрәҗәдә канны куерталар. Менә шуны һаман да күзәтеп торга кирәк инде. Кулланасыз икән кайсын булса да буларның гади су ичү күләмен арттырырга кирәк. Куркыныч әллә нәрсә зыян китерлек дәрәҗәдә куертмый ул канны. Моны белергә кирәк инде. Бу безнең сабельник болотный дигән үсемлек инде. Сабельник болотный бу үсә сазлыкларда. Бу бүтән җирдә үсә алмый сазлыкта. Сазлыкларында барысында да түгел әле. Моның белән янәшә үзенә бер төрле
bir төркем үсемлекләр монда булырга тиеш, монда күпмедер суда булырга тиеш. Бу җыела кара көздә инде, көннәр салкынайткач, бөтен дару үзлекләрен үзенә җыеп бетерә, менә шулай итеп озын чыбыркы сузып салган шикелле ята алар. Мин монда инде кистем аларны, кыскарттым. Шулар җыела. Бу шундый үсемлек, шундый сазлыклар суынгач, кара көздә җыела. Моны җыярга барасында сазлыкка ширен дә, даруын да бергә алып кайтасың шунда. Шундагы суык суны йөреп. Кирәк кешеләр, клиентлар, әйдә, бир миңа диләр инде. Гадәттә, әйдә минем белән бергә барыйк та, шунда бергә җыйык дигәч инде куркып җибәрәләр андан. Моның төп үзлеге нәрсәдә булды? Моның төп үзлеге бу буын авыруларыннан. Иң көчле, иң популяр чараларның берсе бу. Шунга әйтәм инде, әнә шунда суык суны йөреп, буын авыртуы белән даруы бергә кайта. Хәзер үләннәрне саклау. Кип җыйдык, киптердек, вакладык. Мин гадәттә саклыйм инде, яхшы ылдап, әйбәтләп киптерелгән була икән. Менә шушындый бу чистә җитен тукыбадан эшләнгән шушындый капчыкларда салам инде. Монда бик яхшы сакларга җимешләрне, менә мондай тамырларны. Үләннәр гадәттә ябышып калалар. Күпмесендер алып калалар. Менә монда минем салынган менә шушындый каен чыбыклары. Мин каенның берсен дә җыям. 10 сумлык шәһәтле булгач яфракларында җыям, яшь әле ябык шыкак яфраклар вакытын. Менә шушындый чыбыкларында җыям инде. Аларның һәр кайсы үзенең өлкәсе бар, һәр кайсы үзенчә оештырыла. Менә мин инде 40 ел бу эш белән шөгыльләнсәм дә, ваклаганнан соң бөтен үләннәрне бер-берсеннән аерып бетеп булмый. Әле бик каты кирәк дигән бер шарты, минем киңәшем язып, нинди үлән икәнен датасын язып, пакет içенә тыгырга кирәк. Нинди савытта булса. Шул пакетларны мин аннан соң менә шул картон тартмаларга тизәм дә, картон тартмаларда саклыйм инде. Гадәттә менә үләннәрдән, менә шул ук менә зәңгәр мәтрүшкәнең инде кимерүчеләрне анда тышкан, күсләрне куркыта торган үзенчәлеге бар. Андыйлардан зыян килеп күргәнем юк. Гадәттә алар керми анда. Менә монда бер үсемлекне тагын мин калдырганмын, бу будра плющевидная. Будра, шундай бөтен җирдә дә бар бу. Дефицит үсемлек түгел. Буның үзенчәлеге шунда, бер вакытта да будра үзе генә кулланылмый. Бу үсемлек катализатор. Менә нинди проблема авыруына әйтсәң дә, менә шул авырудан будра кулланыла дип әйтеп булмый. Була, аны әйтеп була, бу ялкынсынуны да туктата бу. Үзе генә кулланылмый. Файдадан бирәк, зыянны бирә үзе генә кулланылса. Бу катализатор. Бүтән җыелмаларда кушыла, бүтән үләннәрнең көчен арттыра торган үлән бу. Ятып үсә, чыбык-сыман шундый ук үрелеп үсә бу да. Узын сабаклар җиргә ятып елышып үсә торган. Бу үскә вертикаль тормый бу үсемлек бер вакытта да ятып үсә. Аннан соң халык медицинасы бит ул үләннәр генә түгел инде. Ул шул ук менә умыртачылык әйберләре дә бал, сиркә, чәчәк сиркәсе, перга. Менә шулардан берсе менә корт. Бал корты ул безнең шул хәтле кеше өчен Аллаһ Тәгалә файдалы итеп яраткан. Менә үзе үлгәннән соң да ул даруга әйләнеп үлә. Менә без умыртачылар яз көне дә, җәй көне дә инде үлгән кортларны җыябыз да, шул үлгән кортлардан менә шулай итеп настойка ясыйбыз. Аракыдан подмор, пчелиный подмор дип әйтелә инде бу русча. Шул аны бу органика булгач бик каты тиз бузыла. Торган ягы баран, аны киптереп алып, я шунда ук аны салып куярга кирәк, шулай итеп аракага. Спиртта ярамый. Спиртта ник ярамый? Беренчедән аның күпмедер дәрәҗәдә аның файдасын бетерә спирт. Икенчедән спиртта ясалган төнәтмәне тышкы итеп кулланып булмый, компрессорларга инде, примочкаларга кулланып булмый, ул пешә башлый. Утта пешкән шикелле пешә. Бу кулланыла инде ирләр авыруы, хатын-кызлар авыруы. Хатын-кызлардан менә фибромиома, фиброаденома, күкрәктәге ширләр инде ул хатын-кызның. Ирләрнең простатит, аденома. Шулай ук буын авырулары. Менә шушы сабельник настойкасы инде монда. Сабельникны эчкә эчеп, үлгән корт настойкасын тыштан кулланып компресс итеп, менә бик яхшы вариант инде буын авыруларыннан. Аннан соң менә монда минем болиголов настойкасы инде. Тундер баш дип әйтәбез инде без татарчасы.
Бу шундай жер шарындагы иң авылы, иң көчле авылы үсемлекләрнең берсе бу. Үсемлек сирәк, җыюы авыр. Моның шундай бер төрле авыр тышкан исе килеп торган исе бар. Ул җыйган вакытта болында җыеп йөрүсен, ул беленер-беленмәс кенә, сизер-сизмәс кенә тоела. Җыя торгач, күпмедер вакыт шунда арасында, шул үсемлек арасында йөри торгач, бу шундай авыллану китереп чыгара инде. Менә мин елда җыям, елда минем моның белән күпмедер дәрәҗәдә авылламый калганым юк. Минем башны авырттыра бик каты. Күп кешенең шулай әйтә инде. Җыю шулай, менә аерып әйтергә кирәк. Ниндер пакет алып, капчык алып барып болынга, болиголовны җыеп кайтып, аннан соң менә мондый төрәтмә ясау ярамый берничәктә. Мин алып барам аракыны күтәреп, 3 литрлы банка алып барам, 6 шешә арак алып барам да, аннан кара төстәге сумка алып барам инде мин. Банкага бик кызу гына, тиз генә итеп шушы чәчәкнең, бу зонтиклар семьяларына керә, укропка бик ошаган. Шул әнә шул зонтикларны кисеп аласың инде, әзрәк яфрагын аласың, үске яфракларын. Зонтик, яфрак, зонтик, яфрак. Зонтикларны шулай итеп алырга кирәк инде. Чәчәк ата гына башлаган стадиядәгесендә, чәчәк атып бетергән стадиясендә, орлыклана башлаган бар стадиядә дә керергә тиеш. Банкага җыела бу. Банканы шулай итеп артык тыгызламыйча гына тутырып җыясың да, шунда ук тиз генә аракыны бушатып, күтәреп, тиз генә караңгы кояш нуры төшәргә тиеш түгел инде. Караңгы кара пакетка банканы тыгып, күтәреп кайтып китәсең. Аннан соң сакланырга тиеш инде салкын караңгы урында. Менә мин шуңа күрә үзенең дәвалау үзлеген юалтмасын өчен настойканы әз генә калдырып, монда яктыда күпмедер вакыт торасы бар дип, шуңа әз генә итеп алып килдем менә. Бу кулланыла онкологиядан инде, профилактика өчен дә, онкологиядан да. Аннан соң буыннарда артроз булганда, артроз инде ул ялкынсыну, мин һаман да дәвалауны башлыйм шушы болиголов настойкасыннан. Ул ичелә 50 грамм суга тамчылап кына, пипетка белән тамчылап тамызып, көненә бер тапкыр, иртәнге ашка ярты сәгать кала. Көненә бер генә тапкыр ичелә. Көн саен бер тамчыга күтәрелеп бара. Профилактика өчен ичелә икән 20 тамчыга хәтле гадәттә. Дәвалау дозасы башлана 40 тамчыдан инде. Аннан соң кире төшерелә инде. 40 тамчыга хәтле менә, аннан кире төшәсен инде. Менә шул, моннан да көчле ялкынсынуга каршы торган нәрсәне мин белмим. Иң көчле противовоспалительный нәрсә менә шушы болиголов настойкасы. Шушыннан башлана да, аннан соң китәбез инде бүтәннәренә. Менә шул подмор настойкасы, сабелинг настойкасы, икемгә нәрсә кирәк инде анда. Менә ябаш ямал дигән сүз бар бит татарда, менә шулай итеп йөрисең инде. Кеше килеп сорый, күреп торасың инде аны. Имәк, кирәк. Менә бер вакытта да белмисең. Бер вакытта белмисең. Менә шушы үлән нимә белән нәрсәне бирәсең дә, аңа точно булышачак дигән нәрсә юк инде. Ул бездә дә юк, официаль медицинада юк. Өметләнәсең инде. Биреп карыйм, булыр. Менә зыян китергәндә әйтәсең инде кешегә. Аның миен тукыйсың инде. Менә шулай итеп, язып бирү обязательно дигән сүз инде бу. Андый авылны биргәндә мин кызыл полоса ясыйм инде. Обязательно өндәү билгесе куям. Ят дип язып бирәм инде. Булгалый андый очраклар инде. Булгалый. Менә Георгий Семилетов дигән кеше бар, профессор Атыргыльский университеты. Ул иң зур үләнчеләрнең берсе инде Россиядә. Биргән ул раклы кешегә, шул болиголовны. Алган да залпын пешеп бетергән, үлгән туганнары судка бирде. Вот. Ну, ярый, ул ни талды инде ул. Исматлый алды менә шулай. Бу ул ягы да бар. Менә Россиядә һаман да шулай. Менә бөтен нәрсә начар законнан башлана Россиядә. Аның законодательство ягыннан регулировка юк. Моның куркынычы нәрсәдә? Яхшы адвокатым белән алдын-артында уйлап ниткән икән үләнче, ул котылып ала. Ну шул ук вакытта закон буенча көйләнмәгәне бик каты настырный була икән инде, утыртып куеп була. Үзеп менә булай итеп көйләнмәгән нәрсә, менә минем икене берсе шушы үләннәр буенча юк закон, икенче умартачлык буенча закон юк. Ничек тотылырга тиеш, кая булырга тиеш юк. Бар постановление Росстроя. 2 метрлы кыйма, анда бүтән нәрсә юк та инде. Анда торак пунктларда ничә
баш булырга тиеш деген бер нәрсә дә юк. Бер яктан да көйләнмәгән. Ну, мин моны уйлыйм инде, әллә уйлап шулай эшләнәме икән дип инде. Менә кирәк булса, любой кешене теге Тукай якасыннан тотып була бит. Була. Бу хәлдә. И үләннәрдә дә менә шулай. Бөтен шулай булу бар, мондый кире ягы булу бар, тегеләй булу бар. Кисәтәсен инде аны. Менә миңа укучыларым бар инде, миннән өйрәнгән кешеләр. Мин иң беренче үлән күрсәткәнче шуны әйтәм. Икенче варианты бар шундый ни. Бер нинди дәвалауга керешмисең. Кемдер печән әзерләп сата. Мин дару үләннәре үстереп сатам. Була бит менә. Препарат ясамыйча. Юк, препарат ясаган сурәттә дә. Ни? Бер нинди дәвалау турында рекомендация бер нәрсә бирмисең. Син дәвалаучы түгел. Син үлән сатучы гына. Врач диагноз куйган, врач рекомендация биргән, шул үләнне ичегез дип. Кеше килә дә миннән алар. Бу кибет шикелле инде, аптека шикелле генә инде. Менә шул варианты гына бар инде. Ул якка килгән булса. Ул якта көйләнеп җитмәгән. Менә әле сүз бара башлады инде яңадан. Ул үлән җыючыларга лицензия алсыннар. Тегесе, монысы шундый сүзләр чыга башлады. Нәрсә булып бетер инде ул? Андый сүзләр күп бара инде. Һәр акчалары юк. Халыктан ими хәлләре юк инде. Шул ук ана шәхси хуҗалыкларга алып дигән шикелле. Шул бер рәттән бу сүздә бара. Нәрсә булып бетер? Ну, шул ягы бар. Менә кеше миңа килде. Яра, мин кайчандыр инде кирип киттем 40 ел элек бу нигә. Кеше килде дә, кемдер әйткән аңа, врачлар әйтеп җибәрә. Менә шул үлән кирәк, шуны ичеп барабыз дип. Ну, мин белеп торам инде, минем тәҗрибә күбрәк ичендә. Аңа бу үлән кирәк түгел. Бу кирәк, менә бу кирәк аңа. Аның янына менә бу булса әйбәт, тагын бу булса әйбәт. Мин шулай дип әйтәм дә, автоматически мин дәвалаучыга әйләнәм. Минем диплом юк. Менә бит. Бөтен юлда тайгалак монда. Кая барсаң да бер нәрсәгә килеп төртеләсең. Менә шулай итеп яшибез инде дип. Ташлап та булмый. Мин менә көз җитә, шул чагыга гына кала, кышка инде. Җәмма юк машагына, әзрәк шундый тәнәфес булып ала инде. Киләсе елга бер нәрсә дә җимим. Ташлыйм киләсе елга. Ну, апрель айларында килеп төшә инде. Узган елда мин дәвалаган кешеләр инде. Тегеләр булар, зинахар менә былтыргылар бик булышты нитте бу елда ни. Юк, кычкырышкан вакытлар бик күп була. Куып чыгарган вакытлар була. Аннан кул сылтысында чыгып китәсең. Менә шул.